Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүгін Татарстанның министрлар кабинеты дүшәмбе 22 ноябрьдән кертеләчәк яңа шикләүләр турында карарны бастырып чыгарды. Ул транспортка кагыла. Барлык төр җәмәгать транспортында 18 яшьтән өлкәнрәкләр QR-код белән генә йөри алачак, 60 яшьтән өлкәнрәкләрнең QR-коды булмаган очракта юл йөрү билетлары вакытлыча гамәлдән чыгарыла. Шәһәр-ара, район-ара автобусларга билетларны да бары тик QR-коды булганнарга гына сатачаклар. Бүген республиканың транспорт оешмалары автобус, трамвай, троллейбус, метрода яңа кагыйдәләрнең ничек үтәләчәген хәбәр итте. QR-кодлы дүшәмбегә ничек әзерләнәләр? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Киләсе атнадан кондуктор Фәнис Алтынбаевка билет сатканчы пассажирлардан QR-код сорарга туры киләчәк. Ансыз хезмәт күрсәтә алмыйлар. Бер тукталыш белән икенчесе арасында күргән һәр кешенең сертификатын тикшереп өлгерергә кирәк. Бүген үк борчыла. Авыр булыр дип саныйм. Бер остановкада бит без өлгерә алмыйбыз аларга берсенә дә. Бүген республиканың барлык транспорт предприятиеләре киләсе атнада эшне оештыру турында фикер алышты. Чөнки яңа шикләүләр турында хөкүмәтнең карары басылып чыкты. Анда бөтен төр җәмәгать транспортында 18 яшьтән өлкәнрәкләр өчен QR-код системасы кертелә диелә. Аны кәгазьдә яисә электрон вариантта күрсәтергә була. QR-коды булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләр өчен юл йөрү билеты вакытлыча гамәлдән чыга. Сәүдә үзәкләренә, фитнес-клубларга, кафеларга элеккечә QR-код белән керергә мөмкин. Ә прививка ясатырга ярамау турында медицина белешмәсе бары тик транспортта гына йөрергә ярый. Бүген Казанның транспорт комитетында яңа шартларда эшне ничек оештырачаклары турында сөйләделәр. Иртә кич кеше күп булган сәгатьләрдә автобусларда кондуктор белән бергә контролерлар да эшләячәк. Алар кергән һәр пассажирның QR-кодын тикшерә. Кайберләре тукталышларда да эшләячәк. Автобус килеп туктаганчы ук сертификатны карый башлыйлар. Моның өчен ПТПларга хөкүмәт махсус смартфоннар алып бирә. В настоящее время смартфоны. Яңа системаны гамәлгә ашыру транспорт предприятиеләре өчен өстәмә чыгым булачак. Шуңа республика хөкүмәте АТПларга смартфоннар сатып алырга булды. Шулай ук QR-код тикшерү өчен җәлеп ителгән контролерларга хезмәт хакы түләү чыгымнарын да капларга җыена. Автобусларга смартфоннарны әле бирмәгәннәр, ә метрода алар белән эшләргә өйрәнәләр инде. Монда тикшерүче контролерларны да туплаганнар. Дүшәмбедән Казан метрополитенының һәр станциясендә QR-код тикшерүче контролерлар торачак. Һәр керү юлында 2 кеше. Баштан аларга кәгазь яисә электрон сертификатны күрсәтәсе. Аннан соңына метрога үтәргә рөхсәт ителә. QR-кодны тикшерү вакытны алачак. Шуңа күрә чират булырга мөмкин. Тоткарлыклар булмасын өчен өстәмә тикшерүчеләр куярга әзерләнәбез диләр метрода. Предприятие набирает у нас в штат людей от 18 лет. Бүген оешма 18 яшьтән өлкәнрәкләрне эшкә кабул итә. Алар бу кыенчырда QR-код тикшерү буенча безгә ярдәм итәчәк. Шулай ук безнең үз хезмәткәрләребезнең барысы да эшләячәк. Мөмкин булганча пассажирларга уңайлык тудырырга тырышачакбыз. Трамвай, троллейбусларда да, автобусларда кебек контролерлар эшләячәк. Пассажирлар яңа шикләүләргә әзерләнә. Бу бит инде вакытлыча бирелгән әйбер. Временно дигән кебек. Шуңа күрә һәр әйбергә дә түземлек белән карап, бер-беребезгә мәрхәмәтле булырга кирәк дигән фикердә мин. Теоретически я к этому готова. Минем QR-кодым бар, тик иртән тагын да иртәрәк торасы була. 1 сәгать алдан түгел, сәгать ярым алданрак чыгасы булыр инде. Закон есть закон, минем QR-код бар. Ярчалының җәмәгать транспортында да дүшәмбегә әзерләнәләр. Мондагы микроавтобусларда кондукторлар гомумән юк. Билетны йөртүче сата. QR-кодларны контроль бригада тикшерәчәк. 5 кешедән торган бу төркемнәрне транспорт компанияләре хезмәткәрләреннән туплаганнар. В данной ситуации для тех лиц, которые пытаются воспользоваться общественным транспортом. Җәмәгать транспортында QR-кодсыз йөрергә омтылучы затлар өчен 1 меңнән алып 30 мең сумга кадәр штраф каралган. Шәһәрдә контроль-ревизия бригадалары эшләячәк. Яңа кагыйдәләр транспорт компанияләре өчен дә, пассажирлар өчен дә вакытлыча сынау. Дүшәмбедән аңа әзер булырга кирәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Бүген республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы вакцина ясатырга ярамаган кешеләр өчен транспортта йөрергә медицина белешмәсе алу тәртибен аңлатты. Аны яшәү урыны буенча страховканәдә алырга мөмкин. Документның QR-коды булачак. Ул белешмәнең чынлыгын, прививка ясатмауның сәбәбен һәм аның күпмегә кадәр гамәлдә булуын тикшерү мөмкинлеге бирә. Прививка ясатырга ярамау турында моңа кадәр белешмәсе булган кешеләр аны хәзер яңа форматта алырга тиеш. Документны страховканәләрдә бүген үк бирә башладылар. Бер үзенчәлеге бар. Әлеге документ дәүләт хезмәтләре порталындагы вакцина ясату яки авыруың турындагы сертификатны алыштырмый һәм бары тик транспортта йөрү өчен генә ярый. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгы буенча медицина белешмәсе турындагы QR-кодлы сертификат Дәүләт хезмәтләре порталында 2022 елның 1 февраленнән генә барлыкка киләчәк.
Россияда ковидтан үлүчеләр саны буенча кабат рекорд теркәлде. Соңгы тәүлектә 1251 кешенең коронавирустан гомер өзелә. Шуның 7-се татарстанлылар. Бер көн эчендә 37 мең кешегә ковид диагнозы куелган. Татарстанда соңгы тәүлектә 271 кеше коронавирус йоктырган. 78 кешене хастаханәгә салганнар дип хәбәр итә оператив штаб. Авыручыларның күбесе Казан белән Чаллыда. Республикада соңгы тәүлектә 20 мең кеше ковидтан вакцина ясаткан. Казанның ТЭЦ урамында 2 кешене бәрдергән машина йөртүче тикшерү вакытында сак астында булачак. Мондый карарны бүгін Казанның Идел буе судында кабул иттеләр. Исегезгә төшерәбез, бөтен Татарстанны шаулаткан фаҗига сишәмбе кичендә булды. Яшь ир белән хатынның гомере җәяүлеләр юлыннан чыкканда өзелде. Инспекторлар машина рулендә булган Максим Вандышевның канында алкоголь күләменең нормадан 4 тапкырга күбрәк булуын ачыклый. Бүген тикшерүчеләр гаепләнүчене сак астына алуны сорады. Вину признаете? Максим Вандышевны суд залына сак астында алып килделәр. Аны бер төркем журналистлар каршы ала. Ул йөрткән машина катнашындагы хәлакәттә бер ир белән хатынның гомере өзелде. Тикшерү вакытында Максим Вандышевның кайда булачагын бүген суд хәл итә. Тикшерүче аны сак астында калдыруларын сорый. Вандышев обвиняется в совершении преступления, относящихся к категории тяжких преступлений. Вандышев авыр җинаять кулда шикләнелә. Иректә калган очракта ул тикшерүчеләрдән аннары судтан качарга мөмкин. Бүген прокурор да тикшерүчеләр белән бер фикердә иде. Октябрь аенда гына 50 яшь тулган Максим Вандышев Иркутск өлкәсендә туган. Моңа кадәр хөкем ителмәгән гаиләсе бар. 8 һәм 15 яшьлек уллар тәрбияли. Бүген адвокаты аның баш авыруы барлыгын әйтте. Әмма шуңа да карамастан суд карарын йомшартуны сорамыйлар. Ә Вандышев үзе гаебен таный. Поддерживаю прокурора. Гаепләнүче 16 гыйнварга кадәр тикшерү изоляторында булачак. Хөкемдар шундый карарга килде. Утырышка бүген Вандышевның әнисе дә килгән иде. Мин аны бер үзем үстердем. Әни кеше мондый хәлдә калганда нәрсә әйтсен? Ул үзен үзе җәзалады инде. Гаиләбез белән 2 төн йокламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, фаҗига ТЭЦ урамындагы җәяүләләр кичүендә килеп чыга. 39 яшьлек ир-ат белән 36 яшьлек хатын кызны юлның икенче ягына чыгып җиттек дигәндә генә машина бәрдерә. Аларның 2 баласы ятим калды. Кичкенәсенә 9 гына яшь. Әлегә алар туганнарында. Несутся как хотят. Или считают окраина, или что, я не знаю. Бу әлеге участокта булган беренче генә күңелсез очрак түгел. Юлның икенче ягында Казан вертолет заводы урнашкан. Зөлфия Тимерова шунда эшли. Узган кыш аны шушы ук җәяүләләр кичүендә машина бәрдергән була. Весь почти путь прошла. Инде икенче якка чыгып җиттем дигәндә генә машина бәрдем. Мин аны башта туктый дип торам. Аңламый да калдым. Аңымны югалтканмын. Тукталышта торган кешеләр ярдәм иткән. Завод хезмәткәрләре быел бу урында 3 кешенең үлүен, тагын 2 кешенең имгәнүен искә төшерде. Кичүне аерым-аерым чыгарга куркабыз диләр. Бигрәк тә кич белән эштән чыккан вакытта, кайткан вакытта машиналарда күп, кешеләрдә бик күп юл аркылы чыкмакчы булабыз. Юл аркылы без чыга алмыйбыз, безгә юл бирмиләр. Казан вертолет заводының менә шушы тикшерү пунктыннан гына да көненә 100ләгән кеше үтә һәм аннан соң инде алар юлны әлбәттә шушы җәяүләләр кичүе аша чыга. Моннан тыш бу районда бик күп торак комплекслар һәм яңа кибетләр дә төзелә. Димәк, җәяүләләр һәм машиналар саны да бермә-бер арта. Завод хезмәткәрләре бу кичүдә светофор куюны сорап узган ел Казанның авиатөзелеш районы хакимиятенә мөрәҗәгать иткән булган. Әмма куеп булмый дигән җавап килә. Хәзер алар район хакимиятенә кабат хат язарга җыена. Бу атнада булган фаҗигадан соң ЮХИДИ идарәсе Казан башкарма комитетына күрсәтмә биргән. Алар җәяүләләр чыгу урынына килеп җиткәндә машина тизлеген киметә торган ясалма калкулык салырга тиеш булачак. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанда студентларның метанол эчеп агулану факты буенча җинаять эшен Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үзәк аппарат контролына алды. Исегезгә төшерәбез, 16 ноябрьдә Казанның 7-нче хастаханәсендә агуланып, егет-кызлар мөрәҗәгать итә. Зыян күрүчеләр 14 кеше. Тикшерү органнары аларның ялгышып, машина тәрәзәсе юа торган сыйыкчы, ягъни низамирзайка эчкәнен ачыклый. Хәзерге вакытта 12 кеше Казанның 7-нче хастаханәсенә, берсе Мәскәүдә, тагын бер кеше Башкортстанның Нефтекамск шәһәрендә дәвалана. 3 кеше һаман да реанимациядә дип хәбәр итә Сәламәтлек саклау министрлыгы.
Бүгін Қазанның Вахитов районы судында мошенниклық һәм җинаятьчел төркем оештыру турындагы киң җәмәгатьчелеккә шау-шу уяткан эшне карадылар. Утырышта шикләнелүче 9 кеше катнашты. Араларында Башкаланың Вахитов районындагы социаль иминiyet фонды бүлеге җитәкчесе һәм хезмәткәрләре дә бар. Тикшерүчеләр фикеренчә 2013-тән 2018 елга кадәр шикләнелүчеләр авырлы хатыннарга бирелергә тиешле пособиеләрне үзләштерү схемасын булдырган. Кыңгыр эштә тагын бер кешенең катнашкан булуы бар, аны хәзер эзлиләр. Тикшерү мәгълүматларына караганда, матди зыян 60 миллион сумнан артып китә. Бүген шикләнелүчеләр камера каршында аңлатма бирүдән баш тартты. Җинаять эше 157 томга тупланган, аларның 45-е гаепләү өлешеннән тора. Шикләнелүчеләрне җинаятьчел төркем оештыруда катнашуда, акча үзләштерүдә һәм хезмәт вазифасыннан үз максатларында файдалануда гаеплиләр. Бүген бер шаһитне тыңладылар, калган 19-ы утырышка килмәгән. Шуңа утырыш 7 декабрьгә күчерелде. На следующее заседание... Бүген килмәгән 19 шаһитны киләсе утырышка кабат чакырабыз. Әгәр тагын килмәсәләр, аларның бу эшкә карата моңа кадәр җиткерелгән фикерләре судта кабул ителергә мөмкин. Будут оглашены их ранее данные показания. Социаль иминиятләштерү фондының Татарстан бүлеге җитәкчесе 2 миллион 400 мең сум акча белән бәйле аферада катнашуын таныды. Әлеге шаккаттыргыч белдерү турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Быел Татарстан җирле үзидарәләре органнарында ришвәтчелек белән бәйле закон бозулар саны 1,5 тапкырга арткан. Узган ел 172 очрак булса, быел инде 242 кешене җаваплылыкка тартканнар. Бу хакта бүген Татарстан президентының коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсе баш киңәшчесе Салават Рахимов хәбәр итте. Җитәкчеләр керемнәре турында белешмә тапшырмый, яисә алар чынлыкта күпме табыш алганын күрсәтми, еш кына хокук бозу очраклары шуның белән бәйле диләр. Монда җитәкче һәм депутатларны дисциплинар җаваплылыкка тарталар, 4 кеше исә ышанычны акламау сәбәпле вазифаларыннан азат ителә. Ул 4 депутат Түбән Кама, Яшел Үзән, Теләче һәм Чистай районнары үзидарә органнарының депутатлары. Бүген Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык тармагы үсешенә багышланган киңәшмәдә катнашты. 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиянең төп максаты тормыш сыйфатын яхшырту. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хәснуллин билгеләп үткәнчә, торак коммуналь хуҗалык тармагын үстерүгә, социаль объектлар төзүгә инвестиция җәлеп итәргә кирәк. Стратегия берничә өлештән тора. Яңа торак төзү ташлама буенча гаиләләргә ипотека бирү. Бүген илдә елына 86 миллион квадрат метр торак төзелсә, 2030 елга кадәр 120 миллионга җитәргә тиеш. Утырышта төбәк җитәкчеләренә шул исәптән Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка сыйфатлы юллар ил күләм проектын уңышлы башкарган өчен диплом тапшырдылар. Татарстан президенты бүген Мәскәүдән соң эшлекле сәфәр белән Кыргызстанга очты. Манас халыкара аэропортында аны әлеге республиканың дәүләт сәркатибе Суюнбек Касмамбетов Россиянең Кыргызстандагы тулы вәкаләтле ишесе Николай Удовиченко каршы алды. Иртәгә президентның эш программасы бик бай булачак. Ул автомаш радиатор оешмасына бара. Министрлар кабинеты вәкилләре белән очрашачак. Рөстәм Миңнеханов Татарстан-Кыргызстан бизнес форумында да катнашыр дип көтелә. Шулай КФУның Кыргызстандагы мәгариф үзәгендә булачак. Моннан тыш президент бу илдә яшәүче милләттәшләребез белән очрашырга җыена. Татарстан Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 25 ноябрьдә узачак. Бу турыда бүген парламентның президиум утырышында билгеле булды. Көн тәртибенә 21 мәсьәлә чыгарыла, алар арасында 9 республика кануны, 5 федераль закон бар. Шулай ук депутатлар 2020 елда мәгарифне үстерү программаларын гамәлгә ашыру турында министр чыгышын тыңлаячак. Сессиядә каралачак төп мәсьәлә 2022 елга һәм 23-24 елларның планлы чорына республика бюджетын икенче укылышта кабул итү. Дефицит күрсәтелгән 24 миллиард сум акча. Бу бик күп. Аның төп нигезе шул федераль үзәк тәкъдим иткән программаларда, милли проектларда катнашыр өчен үзебезнең республикадан үзебезнең өлешне кертергә кирәк. Кертмәсәк, тегендәге акчаны алып булмый. Бюджетны шулай итеп капларга бик тырышып эшләргә кирәк булыр, ләкин федераль программаларда катнашмыйча республика булдыра алмый. Бүген Казан мэры Илсур Метшин Берләшкән шәһәрләр һәм җирле хакимият Бөтендөнья оешмасы президенты итеп сайланды. Нәтиҗәдә тарихта беренче тапкыр әлеге оешманы Россия вәкиле җитәкләячәк.
Демәк, 240-тан артык шәһәр, төбәк һәм мегаполис мәнфәгатьләрен Казан мэры Илсур Метшин кайгыртачак. Моңа кадәр әлеге вазифада Мароккодагы Эль-Хосейма шәһәре мэры Мөхәммәд Будра эшләгән иде. Берләшкән шәһәрләр һәм җирле хакимият бөтен дөнья оешмасының төп максаты шәһәр хуҗалыгын алып барудагы уңай тәҗрибәләр белән уртаклашу, экология һәм климат мәсьәләләрен чишү, шәһәрләргә инвестиция һәм туристлар җәлеп итү. Илсур Метшин билгеләп үткәнчә, бүген кечкенә шәһәрләргә игътибар итәргә кирәк. Пандемия чорында катлаулы финанс хәлдә калган калалар бар. 1913 елда укыйшкан халыкара оешманы төрле елларда Лиссабон, Париж, Истанбул, Йоханнесбург шәһәрләре мэрлары җитәкләгән иде. Балаларга татар телен өйрәтү өчен укытучыга күп кырлы талант иясе булу шарт. Җырчы, биюче генә түгел, хәтта аш-су серләрен белү сорала. Бүген Казанның 11 дип аталучы лицейында киңәшмә үтте. Анда алдынгы карашлы мөгаллимнәр Казаннан җыелган хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашты. Менә минем күзләрем, кайда минем борыным, менә минем борыным. Бу җир дәресе түгел, татар теле укучыларны җәлеп итү һәм белемне сеңдерү өчен төрле алымнар кулланам ди Эльвира Маркова. Мисал өчен, беренче сыйныф укучыларына кешенең тән сөйлешен аңлату кыен, ә менә җыр ярдәмендә сабыйлар аны ансат кына үзләштерә. Кыскасы, дәрес җырлап бара. Укытучы бирә бер кызыклы ситуация. Мәсәлән, син ит ашамыйсың, син вегетариан, һәм синең кесәңдә 300 тәңкәң бар. Шушы менюга карап, син диалог төзергә тиеш. Эльвира Маркова кебек алдынгы карашлы мөгаллимнәр бүген Казанның 11 дип аталучы лицейда татар теле укытучылары белән тәҗрибә уртаклашты. Балада кызыксыну уятып дәрес үткәрсәң 45 минут сизелми дә үтеп китә дип чараны оештыручы Рашат Якупов. Ул хезмәттәшләре белән сәлам дип аталучы дәреслек булдырган. Яңа өйрәнгән сүзләрен тактада язып чыгабыз, тулысынча балалар үзләре язып чыга шуны, һәм шуннан соң ике баланы чыгарып, аларның кулларына шундый кагаздан ясалган мөхаббәт тоттыра мин. Һәм ул сүзнең турыша тәрҗемәсен әйтәм. Балаларның максаты татарча булган сүзне тиз генә табып, беренче булып аңа теге шибенгә кебек сугарга инде. Бүгенге көндә укытучы балаларга кызыклы мәгълүмат җиткерү өчен укучылар алдында оста биюче, җырчы, хәтта аш-су устасы да булырга тиеш. Мисал өчен, сәлам дип исемләнгән әлеге дәреснең менә шушы битенә генә игътибар итсәк тә, рәсемдә менә шундый мәгънәле сүрәт тасвирланган. Әбисе оныгы белән чәй ичеп утыра. Табында милли ризыклар: чәкчәк, учпычмак, кыстыбый һәм бәлеш. Иң мөһиме, әлеге шигъри юллар аша балалар әлеге ризыкларны әзерләгәндә он, сөт, йомырка, бал кебек кирәкле әйберләрнең кулланылуын да истә калдырачак. Татар телен өйрәтү буенча семинарга Казанның барлык мәктәпләреннән укытучылар җыелган. Әлеге чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңайыннан үткәрелә. Мәгарифне без төптән әлеге вазгыятьтә үзгәртә алмыйбыз, ләкин әкрен-әкрен адымнар белән, кечкенә адымнар белән генә үзебезнең кулдан килгәнчә нәрсәдер эшләргә тырышу бу безнең. Телне укытуда инглизләр методикасына зур игътибар бирәләр, чөнки ул дөньяда иң алдынгы система булып санала. Кызыклы, көчле, кызык спикерлар табы безнең укытучыларыбызга алар бүген чыннан да файдалы булыр дип ышанабыз. Шундый максаттагы 3 семинар узачак. Чираттагысы декабрьгә билгеләнгән. Чикләүләр белән бәйле рәвештә шыгрым тулы заллар җыеп булмый, ләкин белем һәм тәҗрибә туплау өчен киртәләр юк. Монда килә алмаган мөгаллимнәр бу семинарларның видео язмасын карыйлар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарның кино сәнгатендә тагын бер яңа документаль фильм барлыкка килде. Ул режиссер Алмаз Нургалиев белән куючы оператор Динар Әхмәтҗановның иҗат җимеше. 7 утрау арасында фильмы. Актаныш районында күптән юкка чыккан Эшәр авылы һәм анда яшәп калган бердән-бер авыл кешесе 83 яшьлек Габдулла Хайбуллин турында ул. Туган җиренә тугры калып, авылның киләчәге өчен күп көч куйган шәхес белән хәзер фильмны карап танышырга була. Габдулла бабай үзе генә аны күрмичә калды. Монда Косим, Еждыкамскийда, монда Фәнисе. Гади авыл кешесе үзе генә телен, гореф-гадәтләрне туып үскән нигезен саклап кала аламы? Бер генә кеше яшәсә дә авыл яши дигән гыйбарә дөреслеккә туры киләме? Режиссер Алмаз Нургалиев 7 утрау арасында дигән документаль фильмда әнә шушы проблемаларны күтәргән. Аны Казанның Ленин исемендәге мәдәният йортында тамашачыга да тәкъдим иттеләр. Кемдер ана хакы турында сүз алып бара, әлеге фильмнан соң. Кемдер бала хакы турында да әйтүчеләр булды. Ягъни менә төрле фикерләр яңгырый. Әлбәттә, фильмның тышлыгында без ниндидер информация бирергә, мәгълүмат бирергә тырыштык. Монда безнең төп мәгълүмат булып, ул да булса, авыл бетү, милләт кашыгы, бу аның тышлыгы гына. Инде эшке дөньясын һәрбер кеше үзе табарга тиеш. 1960 елларда КМГСын төзү вакытында бик күп авылларга су басу куркынычы яный. Шул исәптән фильмның төп герое 83 яшьлек Габдулла яшәгән Актаныш районындагы Эшәр авылына да. Халык йортларын ташлап күченеп китә. Ә ул әнисе белән туган йортларында торып кала. Суда басмый, тик авылга кире әйләнеп кайтучылар булмый. 40 елдан артык бер үзе авылны, андагы җирлекне, табигатьне саклап калу өчен тырыша ул.
Фильм елның һәр фасылында ел ярым буена төшерелә. Коючы операторлар картның тормышын, чын барлыкны күрсәтү өчен иртәдән кичкә кадәр ел дәвамында хәтта берничә көн кунак алып та эшлиләр. Шәһәр авылының шулай булуы безнең исенең авыл инде бер фаҗига шикелле инде. Аны менә безнең буын кешеләренә бигрәк тә ул бер үзе шул авылда курыкмыйча яшәп яткан, саклап шул авылны менә мин уйлыйм, андый кешеләр турында бик тә дөрес шундый фильмлар төшергән өчен бик зур рәхмәт. Геройлык бит инде. Геройлык, ул чын геройлык. Космоска чыккан шәхес була, ниндидер зур кем булса ана шәхес белән үлебез юк. Менә ул авылны саклап, бер үзе 42 ел бер үзе шушы авылны саклап, Шәр авылының сагында торучы нигезен саклап яшәгән икән, ул безнең тулы канлы татарның бик игътибарга лаек шәхесе. Елгадан эчәргә су ташып, утын ярып, мич ягып, бернинди ут, газ, интернетсыз яшәгән Габдулла карт күптән түгел дөнья куйса да, аның турында истәлекләр яшәячәк әле. Тарихка, гореф-гадәтләребезгә, авылга игътибарлы булырга өйрәткән шәхес онытылмас дип ышана фильмны әзерләүчеләр. Инзилә Хөсәйнова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе яңа ел киченә мавыктыргыч мюзикл әзерләгән ТНВ каналында танылган җырчылар катнашында төшерәләр. Эштәлеге кызыклы, җырчы булырга хыялланып, шәһәргә ашкынган яшь кыз һәм авыл егетенең мәхәббәте һәм яңа ел төнендә генә була торган мөгъҗиза. Төп рольләрне җырчы Лейна белән Татарстанның атказанган артисты Илназ Баг башкарачак. Мюзиклның төп герое авылдан Казанга килгән яшь җырчы. Хәйлә белән ул ТНВ каналында үткәрелгән кастингка эләгергә маташа. Ә менә аны сөйгән авыл егете тракторчы моңа каршы, шуңа артыннан Казанга киләде. Мюзиклны төшерү юмор һәм шаяру белән үрелеп бара. Ничек шундый бүләкләр белән монда бүген басып торасыз? Яңа ел бит. Яңа ел булгач шундый бүләкләр белән. Монсы бүләкләр, монсы диңгезгә китәм ха. Чынлап. Шундый мотор. Мотор кино. Мюзикл. Шуңа әзерләнәбез җайлап. Минем роль шушы чемодан белән шушы коробкалар күтәреп йөрү. Мюзикл героинясы үз теләгенә ирешергә тырыша, тик вакыйгалар гына гел аңа каршы тора. Рольләрдә танылган җырчылар белән бергә ТНВ хезмәткәрләре дә. Тагы бар Сания дигән бер завклуб, ул Илназ Бахны яратып бирә, Илназны одно любовный треугольник урушает мышление. Мында интригалар, мында көтмәгән хәлләр, мында кастинг үтә студияда. Мюзиклның максаты яңа ел кичендә тамашачыларның кәефен күтәрү, җыр-моң бүләк итү. В этом году мы решили подойти немножечко по-другому. Быел без яңа ел киченә башкачарак карарга булдык. ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета тамашачыларына мюзикл бүләк итәчәкбез. Безнең телерадиокомпаниядә талантлы хезмәткәрләр, Татарстанда сәләтле башкаручылар күп. Бераз дулкынланабыз, чөнки алдыбызга югары максатлар куйдык. Аларга ирешергә тырышабыз. Смотрите новогоднюю ночь на ТНВ. О, минем бөтен гаиләм утырырдыр инде яңа елда мине карар өчен. Мин үземдәге балачактан ук ТНВны карадым. Шуңа күрә үземнең битемне ТНВда күрергә минем өчен ул зур шатлык. Әлбәттә, мюзикл клиплар белән үрелеп барачак, анда республиканың танылган артистлары катнаша. Илнар Миранов, Рифат Зарипов, Алсуфа Ракшина. Анда 12 клип булачак. Төрле артистлар, Илназ Ба, Хайдар Галимов, Венера Ганиева һәм башкалар. Төрле җирләрдә төшәчәкбез, авылда да, Казанда да, һәм табигатьтә дә булачак. Яшь башкаручы тормыш кастингын үтә алырмысың? Моны без яңа ел кичендә генә беләчәкбез. Ә мюзиклда катнашучылар үзләре бәйрәм мөхитенә чумды инде. Гомумән, яңа гасырның проектлары шуй. Ул алар һәр яңа елга җиктер үзенчәлекле ел саен ниндер яңалык кертергә тырышалар. Һәр чыгышта илһамландыра, чөнки сагындыра, ничектер җырлыйсы килә, шыгышасы килә, төшәсе килә, күршәсе килә. Яңа ел мөхитен үзең тудырсаң туа, үзең тудырмасаң нәрсә эшлә. Теге Киркоровлар фәләннәр ки җырлап биреп торса да юк ул. Бәйрәм үзеңдә булырга тиеш, калган аның. Менә ул бәхет мюзиклын 31 декабрь көнне яңа ел кичендә президент котлавына кадәр карап булачак. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Россияның бірнеше шәһәрендә һәм безнең республикада яшәүчеләр һавада гадәти булмаган күренешкә юлыкты. Аны видеога төшереп, кичтән социаль челтәрләргә урнаштыра башладылар. Кадрлардан күренгәнчә, күктә янып торган шар очып уза һәм бер мизгелгә бөтен дөньяны яктыртып ала. Астрономнар моны күкнең катламнарында зур метеорит янган дип аңлатты. Аның киңлеге 1 метр тирәсе булган. Ноябрь аенда күктә Леонид дип аталган метеор яңгыры ява. Узган төндә ул аеруча көчле була. Интернетта урнаштырылган видеоларга караганда бу күренешне Орша, Болгар, Яшел Үзән һәм Балтачта яшәүчеләр дә күргән. Космическое тело, каменное железо. Якынча 1 метр зурлыктагы тимер яки таш сыман космик матдә бик зур тизлек белән очып керде. Аның тизлеге секундына 70 километрны тәшкил итә иде. Җирдән 100 чакрым ераклыкта ул җылына һәм янып бетә. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән имин булыйк. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Сенсация! В Казанском цирке с 29 октября цирковая программа «Звезды манежа». Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Пластическая и эстетическая хирургия здоровья семьи. Все виды пластических операций. Ведущие хирурги. Современное оборудование, индивидуальный подход. Казань, 204 2 700. Только в Mazel Tov Men скидка на костюм 30%, рубашка в подарок и подшив по фигуре совершенно бесплатно. Ждем вас в магазине на Сибгата Хакима 41. Камал театры музыка һәм театр проектын тәкъдим итә. 1 декабрьдә Рөстәм Яхин иҗатына багышланган спектакль концертка чакыра. Концертта театр артистлары катнаша. Махсус кунак Зөлфәт Фәхразиев, дирижер Данияр Соколов, режиссер Айдар Жаббаров. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Акбарс Мед мобиль кушымтасы сезнең сәламәтлегегез өчен уңайлы сервис. Компания белгече белән туры элемтә. Полис нигезендә алынган медицина хезмәтләре исемлеге. Мөрәҗәгать юллау мөмкинлеге. Медицина иминияты полиса сезнең телефонда, App Store һәм Google Play'да бушлай йөкләгез. Мы подготовили 1001 повод посетить магазин «Находка» на этой неделе. Порошок Тайд 12 килограмм 799 рублей. Каша фрутоняня 200 грамм 23. Консервы Хайнц горошек зеленый 59. Срок акции по 21 ноября 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы көн, кар явачак 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, кар көтелә 1 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар явачак 0 градус тирәсе. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемнәр температура 2 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәледә кар явачак 1 градус салкын. Чистай Нурлатмавада Чирмешәндә болытлы, шулай кар явачак 0 градус тирәсе. Юлларда бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Урмаук яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Бездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аякка баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. 2 теземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчанда искә төшермәм дип өметләнәм. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый.
Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак, көндез 0-2 градус салкын, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныш. Республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 ноябрьдән 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Глазные капли Тауфон 10 мл 103 рубля. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.